Bismillahirrahmanirrahim. Mehriban hem muhabbet iyesi bulgan Allah ismi bilen başlayız. Selam sizge hürmetli televizor karavşılar. Balkış programımızın bugünkü çıkarılışında şımık dingizge kup itip inciler alırız. Gamel işin barısında kümülge salırız. İhlas Saati rubrikasında biz tamaşaçıga nerse takdim etemiz ali? Anı zikir ite şişmeler dip isimlengen nefis, milli ruhlu film takdim eteceğiz. Afidakarlık rubrikasında biz tamaşaçılarını jir kişisi bilen tanıştırırız. Rabbim hikmet bilen aş bizden kumullarını, halkımız anlasın bizden sözlerini. Anı zikir ite şişmeler. Bir şişme urgıldı jir ostından. Men bir yılga bulaşakman dedi öz tilinde. Jirning bir jawhari bulganına ihlas şükür itti. Dua kıldı, kengayir, zorayır işin. Şıtıp yüreklerde tufrakni yarıp çıkkan ırlık kibik. Takdir kartalarin ütüp, özüne yollar yarıp agar şişmelerinin ince suları. Agar, amma kaya akkanın, kaya kitkenin bilmez. Rabbisinden olgan buyrukның kuvanışı bilen gine agar, soңundan başka şişmelerge kuşulur. Tarğına su bulup akkan yılgalar kuşulup, mağrur, taşkın bulup, yorlarına sıymaz derecege gelirler. Zorayıp, kengayip kuvvetlengeç, süyünüşünden ul yılgalar kan tamırları kibik taralıp, bereket şeşer jir yüzüne. Köktegi bulutlar kibik jitiz itip ağadır, muhtajlarının hacetin üter işin. Jir hem kökler Rabbisinin rahmetinden susağanlarga haber verirler şulay. Ağım sularının taşkını mыңlı bir şiğirdir. Tavışı bilen zikir iter, ağışı bilen medhiye ukur Rabbisine. Mыңlı da, dertli de kuvveti bilen, janlarga jan üsterlik ilham bilen, buysıngan ul galemlerinin Rabbisinden kilgen buyrukka ve diyadır ki, ihlas bilen gamel kılık biz bu dünya konakları. Jir yüzünde bir toktavsız 100 milyonlar şak kup su ilahi rahmetinin buyruğu bilen urgılıp ağar, amel iter şulay. Bir keşkine yılga indi deyip koramağız. Ol keşkine yılga yorlarından milyonlarca tonna su akkan şal idilinin, ana yılganın bir ölüşedir. Ağidilkey gülkey bidreşeş, Rabbisine bir mыңlı jır jırlıydır, şişmeler de akmay tınlıydır.
Узган 2015 ел Русия һәм Башкортстан буенча әдәбият елы дип уздырылса, бөтен дөнья буенча ул җир елы, туфрак елы иде. Шуның өчен без үзебезнең программабызга чын-чынлап җир кешесен, Башкортстан дәүләт аграр университеты профессоры Илгиз Кавый улы Хабировны чакырдык. Ул туфракны өйрәнү кафедрасы мөдире. Без аны шәһәр читендәге бакчасында төшереп алдык. Хәзер Яңавыл районы Ком авылында туып үскән милләттәшебез белән сезне якыннанрак таныштырабыз. Адәм баласына каян киләсең җиргә булган мәхәббәт, җир фәненә булган мөкиббәнлек, бәлки бала чактан, авылдандыр. Илгиз Хабиров тикмәгә генә агроном һөнәрен сайламаган күрәсең. Авыл хуҗалыгы институтын тәмамлагач, туган якларына кайтып бераз эшләү белән, Башкортстан фәннәр академиясенең биология институтында аспирантура узып, фән кандидаты була ул. Биредә 20 ел буе туфракны өйрәнү лабораториясендә эшли. Докторлык диссертациясын яклау белән Башкортстан дәүләт аграр университетына кайта. Хәзер инде 2 елдан артык студентлар укыта. Илгиз Кавычның портретына килгәндә бик күп сүзләргә була. Ул безнең университеттан күптәннән эшләй. Бик төпле фән эшмәкәре, аның бик күп укучылары үзенеке бар. Уку эшләрен килгәндә дә ул үзенең һәрбер эшен
җиренә җиткереп эшли. Безнең өчен ул бик зур кеше. Илгиз Кавый улының фәнни эзләнүләре туфракның химик составын өйрәнүгә, уңдырышлыкны күтәрү серләренә юнәлтелгән. Ул 225 фәнни хезмәт авторы. Шуның 11 монография. Галим Башкортстан туфраклары дигән 2 томлы монографиясе өчен республиканың дәүләт бүләгенә лаек булган. Инде ул булдырган Башкортстан туфраклары лабораториясе үзе бер мөгъҗиза. Ректор безгә куйды инде задача дигән күп. Шушы бүтән табигать шартларының төрле җиреннән шушы бүлмәгә туфракларны алып кайтып, монолит формасында музей ясарга кушты. Шушы кушылган нейне задачаны үтәр өчен без 5 ел буйлап бүтән төбәкләрдән, Башкортстанның бүтән зоналарыннан акырынлап студентлар белән бергәләшеп экспедициялар оештырып, туфракларны казып алып, шушы яшникларга, монолитларга салып, шушында китереп зонасына бүлеп урнаштырдык. Бу бүлмәдә башчаветлар гына түгел, туфрак өйрәнү кафедрасы гына түгел, башка кафедралардан да, башка факультетлардан да студентлар була. Һәрбер студент үзенең шушында туфрагын эзләп карап таба, интересоваться итеп, аларга бик кызыксыну тудыра. Шушыңа күрә бу бүлмәгә алар рәхәтләнеп укырга киләләр. Дәвамлы эш кенә хәерле була диләр. Илгиз Кавый улының шәкертләре, өйрәнчекләре дә үзе кебек үк җир фәненә бирелгән, тырыш, фидакар яшьләр. Аның җитәкчелегендә барлыгы 16 фән кандидаты һәм 2 фән докторы диссертация яклады. Башкортстан Республикасының атказанган фән эшлеклесе Илгиз Хабиров кандидатлык һәм докторлык диссертацияләрен яклау советы рәисе дә. Ул бик ябай, яхшы кеше. Бүтән яктан да актив кеше. Аны күп кешегә пример итеп куярга була. Ул өлгерә фән өстендә дә эшләргә, спорт өстендә дә, өйдә дә, гаилә эшләрендә бик яхшы алып бара. Мин аңа килгәндә шушы уку йортын тамамлагач, иң беренче аның кырына килдем. Кавышка әйтәм, аласың мине үзеңнең шәкне өйрәнчегең итеп, ул әйтә, әйдә киттек дип. Ул фәндә генә түгел, спортта да безне алга җибәрә. Менә аның белән иң беренче башладым мин волейбол уйнарга, футбол уйнарга, баскетбол уйнарга. Даже буш вакытта булганда фән белән заниматься иткәндә, ул безне алып кереп китә спортзалга, әйдә әзрәк җилләп керик дип. Ул бик кеше. Безнең илдә генә түгел, даже Америка штатларында да беләләр аны. Без шуның өчен бик шатбыз. Аның белән күп конференцияларга йөрибез. Ул безне как бы зур тормышка ул үзе әйтмәшли, безгә бүтән булган белемен безгә калдыра. Шунысы өчен аңа зур рәхмәт. Әйе, җиргә мөкиббән кеше бернинди хезмәттән дә тайшанмый. Хәләле Фәннәр академиясендәге биология институтының туфракны өйрәнү лабораториясе мөдире профессор Илүсә Мәсхүд кызы белән аларның тормышы да, уйлары да уртак. Илүсә Мәсхүдовна минем иптәшем инде. Ул тоже җир кешесе. Аның әйткән сүзе бар, җирдә торасым килә дип. Мәтәм җирдә торасым килсә, башта безнең бакчалар Красный Яр ягында, Уфа районында. Анда җир азый. 2-3 соты җир, шунда үй бар инде, тоже Агыйдел буенда бик матур урын ял итәр өчен. Ну җир аз булгач, Илүсә Мәсхүдовна әйтте инде, монда миңа эш юк. Мин дә әйтәм инде җир аз, монда нәмәкә эшләям дидем. Мин здоровый кеше, миңа күбрәк җир кирәк. Сәламәт тормыш рәвеше, экологик чиста тирәлек профессорның яшәеш принцибы. Шуңа да тормыш мәшәкатьләреннән авырсынып тормый ул. Минем әйткән сүзем бар инде, мәтәм икенче үй салсам, бер химияны кертмәймен. Экологически чистый булсын үй. Только агачтан, кирпичтән, кирпич битендә су шала ул. Мәтәм булсын яхшы сыйфатлы һава, саф һава булсын, яхшы су булсын, чиста су. Үзләренең иркен бакчасында язын башлаган эш көзгәчә дәвам итә. Җирдә эшләү 2 профессорга көч тә, ял да бирә.
жир белән бергә булырга кирәк. Потому что кеше аягына киде дә җирдән аерылды. Шуннан үскә менде, зур катлы йортларга менде, анда уже аерылды җирдән совсем. И судан аерылды. Җир белән судан аерылгач, кешеләрдә ширләр күбәеп киттеләр. Шуңа күрә мәдәм Илүсәдә әйтәйин, җиргә кайтабыз, суга кайтабыз. Су белән контакт. Без 90%-ка судан торабыз бит, организм. Шуңа күрә судан алабыз энергияны, җирдән алабыз энергияны. Илгиз Кавыйлы актив ял итәргә, спорт белән шөгыльләнергә әвәс. Теннисында уйный, оста волейболчы, баскетболчы да ул. Ә кырлар гизү аның өчен иң кадерле мизгелләр. Иртә торам да, сәгать 6-ларда велосипедымны алам да, кыргаларга үземнең басуларымны карарга дип чыгып китәм. Бу тирәдә бик кешеләр юк, юллар да юк, монда военный часть булгач. Шуңа күрә юлларда техника йөрмәй, машиналар юк. Ялан юллары, яланнар арасында чыгып китәм дә, еракка китеп, урап кайтам, бүтән далаларны карап, урманнарны карап, велосипед белән тауларга, җәү белән тауга төшкәндә утырып төшәм. Шулай итеп, бер круг биреп кайтам мин. Объектларга кайтып җитәм. Шуннан Илүсә мәзгилендә эшләп арый ул вакытта. Җир кешесе диләр Илгиз Кавый улы Хабиров кебекләр турында. Гади авыл малае, агроном, биология фәннәре кандидаты, фән докторы, профессор, академик булганчы ничә тапкыр җиргә сәҗдә кылды микән ул. Җир буш итмәгән аны. Хезмәт ләззәте, фәнни үрләр мәртәбәсе, тормыш матурлыгы белән бүләкләгән. Әйе, әхли ислам галимнәребез бәян иткәнчә, ихласлык максатларга ирешүнең иң кыска юлыдыр. Мөхәббәт белән башкарылган һәр хезмәт бәндәне Раббimiz Аллаһыга якынлаштыра. Гали җәнәпләре Илгиз Хабиров кардәшебезгә Аллаһ үзе юлдашчы булсын. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең программабыз ахырына якынлашты. Һәр вакыт безнең белән калыгыз. Исән, иман булыгыз туганнар.